Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 10 июль, дүшәмбе. Туры эфирда сезнең өчен мин, Эльза Әхмәтҗанова эшлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге, нәтиҗәле эшләр, файдалы атна теләп калабыз. Традиция буенча тапшыруыбызны бүгенге көнгә кереп калган кайбер вакыйгалардан башлыйк. Бүген 10 июль Россиядә сугышчан дан көне. Петр I җитәкчелек астында Полтава сугышында шведларны җиңгән көн. Полтава сугышы Бөек Төньяк сугышының хәлиткеч эпизоды була. Анда Петр I-ның рус армиясе һәм Карл 12 швед армиясе катнашкан. 1710 елда Санкт-Петербургта Петр I боерыгы белән җиңү хөрмәтенә Сампсония чиркәүе төзелә. Петербургта сугышның 25 еллык юбилеена скульптура төркеме урнаштырыла. 1899 елның 10 июлендә Англиядә беренче тапкыр футбол арбитры сыбызгы куллана. Шулай итеп бүген сыбызгының туган көне. Футболның кайда пәйда булганын беркем дә белми. Уен турында беренче тарихи язмаларны безнең эрга кадәр 2 мең еллыкка караган Кытай чыганакларында табыла. Бүген халыкара кул чатырда очып китү көне. Зонтлар яңгырдан саклану буларак билгеле, ә иң беренчеләре кояштан. Кул чатырда очу көнендә мөгаен әкияти Мэри Поппинсны искә төшереп, үзгәрешләр җиле турында уйланырга кирәктер. Шуңа күрә хыялларыгызны очыртып җибәрегез һәм алар артыннан иярегез. Үзгәрешләр һич шиксез булачак. Алар һәрвакыт янәшәдә, тик алар өчен ачылырга гына кирәк. Кайсыбыз балачакта ерак сәяхәтләр турында китаплар укымаганда, ерак илләр турында хыялланмаган. Бу хыялларны тормышка ашыру һәркемгә дә бирелмәгән шул. Казанда яшәүче Алмаз Әхмәт улы Алиев бу яктан бик бәхетле. Ул сәяхәтче. Казан яхтсменының җир тирәли сәяхәтенә багышланган китапны тәкъдим итү чарасы булып узды. Биредә без дә булып кайттык. Трустой по океану дип исемләнгән китапның тарихы газетада чыккан җир тирәли сәяхәт турындагы басмадан башланып китә. Китапка сәяхәт итү теләгенең тууы, аның тормышка ашырылуы турында, Һинд океаны пиратлары белән очрашулар һәм вакыйга белән бәйле башка хатирәләр кергән. Истәлекләрне Казан журналисты Алик Карякин җыеп басма итеп туплаган. Китап Татарстан яхтсменнары берлегеннән Алмаз Алиевка ихтирам билгесе. Нәкъ ул республикабызда яхталы йөзүне һәм ерак араларга спорт йөзүне үстерү башында торган шәхес. Алмаз әфәнденең тормыш юлы Алексеевск районының Биляр авылында башланып китә. Очрашуга яхтсменның авылдашлары, туганнары да килгән иде. Сорауны бирсәң, ул бөтенсенә җавап бирәләр иде. Любой вопроста инде. Шул плавнида булганда бик аның өчен борчылдык. Гәлеп шалтыратып тора идем WhatsApp буенча белешә идек инде. Үсеп буй җиткәч Алмаз ачучы һөнәрен сайлый. Мәктәптән башлап инде мин менә хыялым бар иде диңгезгә, суга, каядыр менә шундый романтизм. Менә шуннан соң инде мин шөгыльләнә башладым соңрак. Баштан мин очучы булдым, очтым 15 ел. Аннан соң пенсиягә чыккач инде вакыт күбрәк булды. Вот, и мин йөзә башладым җилкәнле яхта белән. Күптәнге хыялын беренче диңгез сәяхәтне Стамбул шәһәреннән башлый. Соңрак Ауропа, төрле регаталар. Күптәнге хыялын җир шары тирәли сәяхәтне Татарстанның 100 еллыгына багышлый. 72 яшендә капитан Алиев, ярдәмчесе Илфат Миңнебаев һәм боцман Вилсагытов белән 9 ай дәвам иткән юлга чыгып китә. Мой день начинался в 5 утра. Минем көнем иртәнге 5-тә башлана иде. Спутник элемтә аша яхтаның урынын билгеләп, һава торышы турында мәгълүмат бирдем. Сәяхәт пандемия вакытында туры килде. Бу кыенлыклар китереп чыгарды. Портларга керү өчен рөхсәт алу да минем истә булды. Россия илчелекләре белән даими элемтәдә тордык. Җилкәнле спорт белән шөгыльләнүне балачактан ук башларга кирәк дип уйлый үзе дә сәяхәтче Иван Поликасов. Татарстанда моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган ди. Чемпионы России,
Вот и мировые призеры есть. Россия чемпионнары да бар, дөнья ярышлары призерлары да. Казан, Яшел Үзән, Чаллы шәһәрләрендә матур гына спорт мәктәпләре дә эшләп килә. Балалар кечкенә яхталарда өйрәнә, анда килеп чыккан һәрбер хата шундук ачык күренә. Зур яхтада килеп чыккан проблемалар тиз генә сизелмәскә дә мөмкин. Җилкәнле яхта экипажы республикабызның милли музеена бүләккә үзләре белән ерак сәяхәттә булып кайткан радио алгыч һәм Татарстан флагын тапшырды. Францияда булганда анда газеталарда булды безнең сәяхәтебез турында килгән турында да. И икенче көнне килделәр татарлар каяндыр. Әллә күптән генә бабалары киткән булган Татарстаннан ишеткәч, анда җыелдылар. Менә яшьләре чыгып менә утырдык, сөйләшеп, татарча бик әбәт белмиләр инде. Безнең менә бу сәяхәтләребез, мин уйлыйм, ул безнең Татарстаныбыз турында җир шарында күбрәк белергә тиешләр. Без бит булганда төрле җирләрдә газеталар чыкты, радиода комментарийлар ниләр булды. Шуңа күрә мин менә шундый патриот шикелле кеше Татарстан флагын күтәреп, байрагын күтәреп, менә җир шары буенча үттек. И Татарстаныбызны яратабыз, сөйлибез. Очрашуга килгән кунаклар яхта капитаны һәм экипаждан кызыксындырган сорауларга җаваплар ишетте. Меңнәрчә яхтсменнар тәрбияләгән легендар шәхес Алмаз Әхмәт улы Алиев белән очрашу, аның турында ачык йөзле, үтә дә тыйнак, чын ир-егет икән дигән хисләр калдырды. Җәй айларында күңел бигрәк тә сәяхәтләргә тартыла шул. Шәһәр буйлап җәяү йөрү дә сәяхәт түгелмени соң? Казан урамнарында иңенә сумка, муенына фотоаппарат аскан, мыек астыннан хәйләкәр генә елмаючы кеше күрсәгез, бу тәҗрибәле журналист Дамир абый Бәдриев дип белерсез. Бүген ул студиябызның кунагы. Намир әфәнде, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн, барыбызга да хәерле көн. Аерылгысыз дустыгыз фотоаппарат белән бүген инде килгәнсез студиягә, әлбәттә. Ничә еллап инде бергә сәяхәт итәсез Казан урамнары буйлап сез аның белән? Бу фотоаппарат минем 40 еллык дустым инде бу. Шын дустым дип әйтергә. Мен кая барсам да шуны сөйрәп алып чыгып китәм инде мин. Бәлки менә бүгенге очрашу турында да матур хатирәләр калсын өчен төшереп алырсыз? Бер-ике план. Әйбәт, бик матур фикер бар. Әйдәгез ханым. Мин елмайган булыйм. Елмайгыз. Алдык. Җибәрәсез. Матур булганмы? Бик гүзәл булды. Рәхмәт. Башкалар менә иске биналарда ниндидер бер искелек, ямсызлык кенә күрсәләр, сез нинди мәгънә саласыз менә аларга? Кайсы яклар белән кызыклы? Һәм менә бу сорауга җавап биргәч, кайсы бинадан башлыйм микән дип уйлыйм. Менә беренче планда безнең ята менә бу безнең университет, әйе, сез монда белем алган, безнең альма-матерыбыз дип әйтик инде, име? Менә шунардан бәлки башлыйк. Кайсы ягы белән кызыклы булды менә бу сезгә? Университетта укыган елларда инде һаман сайын еракта кала бара. Безнең укытучыларыбыз Боритабый Агзамов, Җавид Галимович Акчуриннар әйтә торган иде. Фото дәресе булганда менә Казанның тарихи биналарын төшерегез дип 45 ел узды хәзер име. Ул вакытта әле булган биналар без яшьлек белән йөгерәбез дәрескә, тулай торакка, ничектер фотога төшерү кермәгән укытучыларыбыз сүзе. Менә улыгая барган сайын инде Казанны да ярату арта, тарихи биналарга хөрмәт арта. Менә шуннан соң бер 10 еллап биналарны хәзер төшерә башладым инде биналарны. Безнең шәһри Казан гәзитендә безнең махсус сәхифә бар. Менә университет бинасыннан башланды да ул безнең. Фотосында матур дип урнаштырасыз һәм инде тарихи мәкалә белән аны тулыландырасыз, шулай бит? Менә укыган чакта без аны уйламадык та бит. Менә бу ике бинадан гыйбарәт. Берсе Борис Делеси үйі болған аның, екі қатлысы. Анасы вице-губернатор Тенишевның үйі болған аны. Өзіміздің Теләші районында Шармаш деген ауылда туып өскен Петр Пятницкий деген архитектор. Менә шу екі йортны бірге қосып, менә бу колонналар өлешаның бүтінләй буш болған.
ничек ике йортны кушып, нинди матур архитектура урынына китереп чыгарган. Шундый истәлекле. Анда әле без хәтерләмибез, 3 ябалак менә кергән өлештә 3 ябалак тора. Анысы акыллылык, билем билгесе ябалак. Мен арза күрмәгән, анысы да онытылган булган. Менә travel журналистика дигән шундый бер юнәлеш бар. Сез үзегезне сәяхәтче журналист, travel журналист дип әйтә аласызмы? Алай дип әйтеп булмый, аны дөнья гизәргә кирәктер менә. Марсел Галиев шагыйрь Алтай якларына барып кайтты төшереп, аның өчен вакыт та кирәк бит. Акча да кирәк. Мин шу шәһәр күләмендәге журналист дип әйтә аламдыр мөгаен. Мен Төркиядә дә, Туниста да төшергән булдым табигать мизгелләрен. Әйтеп тә була торгандыр алай дип тә. Үзебезнең Казаныбыз, үзебезнең табигатыбыз барыбер дә якынрак. Искиткеч, безнең табигатыбыз, Татарстанның табигаты искиткеч. Һава торышы да бүгенге иселекләр бит үзенә күрә тансак бик каты иссе булса да без бит дөнья халыкларына керәбез зонасына салкынчаракны яратабыз. Менә шулай да табигатыбыз, Казаныбыз, аның тарихы гаҗәеп. Сөйлеп китсәк, менә Ушковлар йорты, Ушков йорты университет кырыенда гына. Ушков йорты. Бик бай сәүдәгәр булган ул. Университетта укыганнар алар. Аның сөйгән кызы Зинаида дигән кыз. Ул да анда укыган. Гашык булганнар бер-берсенә. Менә шул Алексей Ушков дигән бай сәүдәгәр. Менә шушыны гаҗәеп матур йорт. Казандагы иң матур йорт бу. Иң матур йорт. Бүген иң матур йортларның берсендә реконструкциялар бара шулай бит. Улар Зинаидага бүләк иткән, кызганыч алар 1-2 генә ел яшәгәндә бер-берсенә нишәп аерылышканнар. Алексей Ушков китеп барган Мәскәүгә, шунда бер балеринага өйләнгән, менә кызганыч. Менә шулай да ул Казаныбыз өчен бик матур истәлек булып калган. Әле беләсез, менә сез турында нәрсә укыган идем. Сез әле урманнарга да сәяхәт итәргә бик яратасыз икән. Бу ярату сезгә бабагыздан күчкән икән. Бергә, аның белән иң беренче ул сезне алып барган урманнарга. Дөрес. Балгыбишәс районыннан Күки дигән авылда мин тумышым белән, аны 4 ягыннан да урман аның, бабам Гыйлметдин урманчы инде. Без аның белән кайын берсе җиргә да инде, шул теге себеркеләр әзерләргә дә теге урман хуҗалыгы өчен. Үй эчендә инде урман хуҗалыгы өчен әзерләп, шунда бабай җитәкләп алып китә иде мин кичкенә чакта мәктәп башлангыч сыйныфлардан дисәң дә ярый. Шунда урманда үстегән. Күке халкы мен урманны ярата инде. Шунда урманда печән әзерләүдә, җиләк җыюы, чикләү җыюлар. Нәбир әфәнде, аннары менә бу газетларда тагын бер бик матур менә бу рәсем бар. Бу инде безнең шәһәребез өчен истәлекле. Шулай ук моны күргә, бу фоторәсемне күргә, бу рәсемне күргә шундук без танып алабыз. Бу безнең вокзал яны, вокзалда урнаштырылган, вокзалның яңа бинасында. Моның тарихы да бардыр инде. Бар, аның да тарихы бар. Менә 1967 елда Сергей Бубенов белән Виктор Федоров ясаганнар. Беренче вариант бу инде хәзер беренче вариант түгел. Үзгәртелгән име? Үзгәртелмәде. Реконструкция ясалды моңа, төзекләндерелде бераз, яңартылды. Бу ясалма, җыелма образ, татар кызының җыелма образы. Моны алар ресторанда эшләгән матур кызларны да фотога төшергәннәр, алар урамда чырган кызларны да төшергәннәр, артистларны да төшергәннәр, фотога төшергәннәр. Шуңа күрә монда мин бу кыз дигәндә ышанырга була. Һәр кеше, берничә дистәләп хатын-кызны фотога төшереп, шундый җыелма образ тудырганнар алар. И бик күркәм булып тора ул безнең вокзалда торалар алар. Менә яшьләр кызыксыну уята микән менә бу яшьләрдә безнең тарихыбыз, тарихи биналарыбыз? Шул турыда уйлаганыгыз бармы, юкмы? Менә әйттем бит башта, яшь чакта һаман да йөгерәбез, укыйбыз, эштә йөгерәбез. Шуңа күрә яшьләр кызыксына дип уйламыйм. Шуңа күрә без шәһәр Казанда үзебезнең Казанны пропагандалау максатында менә шушы сәхифәне башладык та инде без. Күрсеннәр, белсеннәр дип. Тагын безнең сезнең төшереп алган фотоларыбыз бар. Мен хәзер безгә режиссер күрсәтер, сез сөйләп китегез. Яхшы. Изо музей безнең дип. Изо музей бинасы. Изо музей бинасы Казанның шулай ук иң матур биналарының берсе. Ул губернатор хәрби командующий Сандецкий өчен төзелгән. Сандецкий дигән кеше өчен аның Амлонок архитектор иҗат иткән бу проектны. Гел читилдән килгән архитекторлар төзегәннәр булып чыга бу йортлар. Читилдән түгел, алар Казанда яшәгәннәр. Алар күбесенчә яһуд милләтеннән булганнар. Архитекторлар һәм без күрәбез анда
алар яһудның бизәкләрен күп кенә биналарга төшергәннәр. Тышкы ягыннан да, ички ягыннан да биналарга төшергәннәр бизәкләрне. Менә шуннан без яһуд кешеләре рәхәтләндереп килеп, Казанга килеп, Израильдә жүргән кебек йөри алалар. Бик тарихка кереп калган аларның архитектура үрнәкләре менә шушында. Һәм бүгенге көндә дә инде без менә бу биналар белән сокланабыз, шулай бит. Өлкән бу шулай ук яшьләрнең кызыксынуы булса, Шәһри Казанны укып барсыннар, сезнең басмаларны, сезнең фотоларны карап ярыймы? Сездән алай булгач без фотолар көтәбез. Рәхмәт. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Әле ялларда буласыздыр, менә яңа шушы матур фотолар белән тамашачыларны, укучыларны шатландырып торырга язсын үзегезгә. Рәхмәт, көнегез матур булсын. Сезгә һәм сезгә дә бик зур рәхмәт. Чакыруыгыз өчен иҗат уңышлары телибез. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Июль айы халкыбызга танылган җырчы Рафаэль Сәхәбиевне бүләк иткән. Әгәр исән булса, 8 июль көне аңа бары 72 генә тулган булыр иде. Күренекле башкаручының репертуары байлыгы, зәвыклыгы белән аерылып тора. Рафаэль Сәхәбиевның беренче телевизион концертлары да бездә языла. Иҗади эшчәнлеге дәвамында да җырчы Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе белән элемтәне өзми. Аның башкаруындагы җырлар телевидение һәм радиобызның алтын фондына кирип калган. Рафаэль Сәхәбиевның истәлегенә багышлап, бүгенге чыгарылышыбызны аның башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Шаян җил, иркә җил, иркендә яктырып, йолдызлар калсыннар, янсыннар. Күңелем ишегем гел ачык җилләргә, ашкыннан мәхәббәт каршына. Хуш дус кайтаңа офыклар алсу, бу саубуллашу вальсы, бу саубуллашу. Төн үтми тор бар әле сүзләрем, иркәмә сөйләргә. Яшьлектә төн кыска сызылatan тышта, вакыттыр керергә өйләргә. Хуш дус кайтаңа офыклар алсу, бу саубуллашу барсы, бу саубуллашу. Show.